Ватанны саклаучылар көне алдыннан уздырылучы Бөек Ватан сугышы ветераны Никита Осипов истәлегенә ярышлар Яктыкүл мәктәбендә батырлык дәресе белән башланды. Спорт чарасы Мәгариф идарәсе һәм ДАСАФ оешмасы белән берлектә оештырыла. Ярышларны тантаналы ачу чарасында ветеранның улы Валерий Осипов та чыгыш ясады. Ул укучыларны үз илләренең патриотлары булып үсәргә чакырды. Бу көнне укучыларны яхшы кәеф, җиңүгә омтылу кебек хисләр берләштерде. Район мәктәпләреннән җыелган 13 команда чаңгы юлларына басты. Түбәнбиш укучылары укуда да, спортта да сынатмый. Руфина Камалова чаңгыда шуарга яратам, бүгенге ярышлардан да җиңү белән кайтасым килә ди. Чаңгыны яратам инде шуарга мин. Икенче ел шуар инде килдек монда команда белән. Ярыш иң башта командалар арасында эстафета формасында барды. Кызлар, егетләр чаңгыда километр ярым араны йөгерергә һәм 5 тапкыр мишеньгә атарга тиеш булдылар. Мауктыргыч ярышларның нәтиҗәләре дә билгеле. Командалар арасында шәһәр мәктәпләреннән 7нче мәктәп 1нче урын, 6нчы мәктәп 2нче, 4нче мәктәп 3нче урында калды. Авыллардан исә Югары Шипкә мәктәбе 1нче урынны яулады, Чыбыклы һәм Яктыкүл мәктәпләре 2нче урынны бүлеште, Александр Бистәсе мәктәбе укучылары 3нче урынны яуладылар. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.